Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллах вахдаху ла шарика ла. Ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Аллаһның бөек нигъмәте белән инде шушы безнең сахих хәдисләрне укуыбызны дәвам итәбез. Һәм инде безнең тәүхид бүлеге һәм чираттагы хәдисебез 983 хәдис Ан Габдилләх радияллаһу анху марфуган. Марфуган булгач, кемнән була инде ул? Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям. Инналлаһа газза ва җалла юәйиду хаза дина бирраҗулил фаҗир. Бирраҗулил фаҗир. Чынлыкта бөек, бөеклек һәм кодрәт иясе булган Аллаһ Раббыбыз хәтта Хәтта бозыклык, ягъни гөнаһ кылучы кеше аркылы да бу дингә җиңүне бирә, бу дингә булыша. Тагын бер кат. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бу динне, ягъни бу дингә булышырга, бу дингә җиңүне хәтта гөнаһлы кеше аркылы да бирергә мөмкин. Эссеме? قال الشيخ فيصل المبارك الأصل أن الدين الإسلامي ينصره ويؤيده أهل الإسلام حقيقة Асылда, мәсәлән, бу, бу хәдисне укыгач, кемдер уйларга мөмкин, Аллаһ субхана тәгалә дингә бары тик гөнаһлы кешеләр аркылы гына булыша дип. Юк. Асылда, асылда, ягъни э, ас, бу асыл булып тора, бу основа булып тора. Аллаһ субхана тәгалә бу дингә җиңүне, бу динне тарата кем белән? Чын мөселман белән. Чын мөселман белән, динне белүче кеше белән. Аль-алимуна би шәригатил ислам, ягъни шәригать исламын белүче галимнәр аркылы. Вал муҗахидуна фи сабили и'лаи калиматиллах, һәм инде Аллаһның сүзе бөек булсын дип көрәшүче, Аллаһның сүзе бөек булсын дип тырышучы кешеләр, муҗахидләр аркылы. Вакад юнсиру дину бирраҗулил фаҗир, бирраҗулил кафир. Ләкин кайвакыт Аллаһ субхана тәгалә шушы дингә хәтта гөнаһлы кеше, я инде бөтенләй Аллаһка ышанмаучы кеше аркылы булышырга мөмкин. Ва имма бирраҗулин ман бa'ас фил мааси, ولكن يحييه الله لنصره الدين فيسلطه على أعداء الدين. Һәм инде ниндидер хәтта гөнаһлы кеше аркылы һәм шушы гөнаһлы кешене Аллаһ Субхан Тәгалә, ягъни шушы дингә булышыр өчен әзерли. Шушы шушы дингә булышырга, ислам диненә булышырга аңа иңдерә. Һәм инде аңа Аллаһның дошманнары дошманнарына карата бу кешегә өстенлек бирә, шушы гөнаһлы кешегә. فيهيئ له طريقا ينصر فيه دين الإسلام وينهزم بسببه بسبب هذا الرجل الفاجر أعداء الإسلام. Һәм инде хәтта шулай булырга мөмкин, ягъни шушы гөнаһлы, ягъни бөтенләй Аллаһка ышанмаучы кеше аркылы Аллаһның дошманнары җиңелергә мөмкин. Әл-ман Вахазихи әл-манкабату ничек әле? Нәам. Вахазихи әл-манкабату ләйсәт лирраҗул фаҗир. Ләкин кемдер, мәсәлән, без инде әйтә, бу хәдистә килгәнчә, Аллаһ субхана тәгалә хәтта ниндер гөнаһлы, я инде Аллаһка ышанмаучы кеше аркылы тагын исламга җиңү бирсә, ләкин бу әйтми бу кеше, бу кешегә моның фазыйләте дип, бу кеше шуннан соң инде бу Э, гөнаһлы кешенең өстенлеге дип юк. Бу гөнаһлы кеше, бу Аллаһка ышанмаучы кешене Аллаһ э, использует ничек була инде? Куллана. Бу кешене куллана, ягъни э, димәк, шушы вакытта шушы кеше аркылы шушы нәрсәне эшләргә кирәк булган. Мисал өчен кем мисал китерә ала? Кем мисал китерә ала? Кем мисал китерә ала? Аллаһның диненә булашкан Аллаһка ышанмаучы кеше кем булды безнең ислам тарихында, ә? Кем? А? Кем? Омар ибн Хаттаб? Юк. Дядя. Әйе, пәйгамбәребезнең абыйсы, пәйгамбәребезнең абыйсы Абдул Муталиб һәм инде ул дингә булышкан шикелле. Хәтта кайбер мөселманнар булышмады. Пәйгамбәребезнең абыйсы э, э, дингә булышты, ләкин бу аңа файда китердеме? Юк, ул Аллаһка ышанмаучы кәфер булып, ягъни Аллаһка ышанмаучы мәңгелек утка эләгүче кеше булып үлде. Шулай ук ислам тарихында килде Фиргавен. Фиргавен Муса галәйһиссәлам әнисе корабка, ягъни ниндер бишеккә салып, дин, э, елга буенча йөздереп җибәргәч, бу бишек кая килеп туктады? Фиргавеннең өенә килеп туктады. Һәм инде Фиргавеннең хатыны алып, Фиргавен шушы баланы үстерде, җиткерде. Һәм э, Муса галәйһиссәлам пәйгамбәр булды. Муса галәйһиссәлам ислам диненә чакырды. Ләкин бит аны кем үстерде? Фиргавен үстерде. Бу аңа булыштымы? Юк, булышмады. Юк, булышмады. Шуңа күрә бүген әгәр кешеләр әйтергә яраталар, мәсәлән, э, кара инде сез, менә бу кешене гөнаһлы дип әйтәсез дип. Менә кара инде бу кешене бидәгатьче, дөрес, аның Аллаһка чакыру юлы, аның ислам тоту юлы дөрес түгел дип әйтәсез. Ләкин күпме кеше аның аркылы ислам диненә керә. Күпме кешегә бу кеше дәгъват ясый дип әйтәләр. Юк, бу күзә, бу э, күрсәткеч түгел. Бу күрсәткеч түгел. Хәтта мәсәлән, кемдер аркылы кеше меңләгән меңләгән кешене ислам диненә кертсә дә, бу кешене э, туры юлда бара, бара дип әйтү бу аңа күрсәткеч түгел. Чөнки бу хәдистә килгәнчә Аллаһ субхана тәгалә хәтта гөнаһлы кеше аркылы, хәтта бөтенләй Аллаһка ышанмаучы кеше аркылы ислам диненә э, э, җиңү бирергә мөмкин. Әйткәнемчә, моңа мисал кем булды? Абу Талиб. Пәйгамбәребезнең абыйсы Абу Талиб. Шулай ук э, икенче мәсьәлә, инде әлбәттә инде мәсәлән, берәр гөнаһлы кеше Аллаһ диненә булыша икән, изге гамәлләр кыла икән, мөселманнарга булыша икән, әлбәттә, бөтенесен әйтергә ярамый, болар бу кешегә файда юк дип. Әлбәттә, әгәр кеше изге гамәлләр килә икән, кыла икән, аңа һичшиксез аңа файда булачак. Бәлки шушы изге гамәлләре аркылы Аллаһ субханаху ва тааля аның йөрәген ачып, аны туры юлга бастырыр. Аллаһу әгъләм.